минут остается. Хоккей кышкы җырда иң популяр спорт төрләренең берсе. Күп кенә ул биләмәләрендә заманча хоккей тартмалары урнаштырылганнан соң да аның популярлыгы артты. Авыл биләмәләре арасында спартакиада кысаларында районда хоккей буенча традицион зона уеннары старт алды. Без менә бүген Ирсай авыл советы җирлегендә зона буенча хоккей уеннары бара. Безнең зонага инде Ирсай авыл советы командасы, Үрмәт, Сүлте һәм Дөмей командалары катнашырга тиеш иде. Әлеге вакытта инде монда уйныйлар инде Ирсай командасы белән Үрмәт командасы. Әлегә Дөмей белән Сүлте командалары килеп җитәлмәде. Килеп җиткәч инде алар да уенга кушылырлар дип көтәбез. Бу инде елда үтә торган уеннарның берсе. Без инде бүген 14 көнне менә Ирсай җирлегендә уйнайбыз һәм дә 22 январь көнне Үрмәт җирлегендә уйнаячакбыз. Тоже шушы командалар белән. Әлеге узган уенда яхшы физик әзерлек һәм җиңүгә омтылыш яшь спортчыларга яхшы команда уенын күрсәтергә мөмкинлек бирде. Без Ирсай мәктәбе инде командасы Урал дип атала безнең команда. Уен әйбәт бара әле. Пока беренче тайм бетте. Яшь уенчылар аларның кайсы бу спорт төрендә иң җитез һәм көчле булуын ачыклау өчен алышты. Уеннар кызыклы һәм мавыктыргыч булды. Мин Фазылдин Данияр, Ирсай урта мәктәбе укучысы. Мин монда хоккей белән күнеккәләнәм 6 яшьтән. Мондагы соперниклар Үрмәттәге инде бик средничә инде авыр да түгел, җиңел түгел. Без Үрмәттән килдек, счет 4-2. Соперниклар авыррак. Ой, җиңеп калабыз. Уен нәтиҗәләре буенча турнир җиңүчесе исеменә Үрмәт командасы лаек булды. Икенче урында Ирсайлылар. Шушы көннәрдә спортчылар Әккүз, Яңа Аю һәм Этей авылларының бөз майданчыкларында очрашты. Зона уеннары дәвам итә. Уеннан алган хис-тойгылар уенчылар һәм тамашачыларның йөрәкләрендә озакка сакланыр. Күбрәк кеше спорт белән шөгыльләнер дигән теләктә калабыз. Лена Насыртдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.